Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Siz Tatarlar tapşırığın karıysız. Bizim maksatımız dünyaya sevilgen milletteşlerimizni birleştirip, onların yaşayışını yaktırtı. Bugün bizim programda Başkırstanda Ufa Tatar Forumu. Manda milli toygunu, milli ruhiyatını nidiler başka şağanaklar bilen baytırga tileuşlar jıyılgan. Ulyanovski'da Urnek Tatar Gailesi 2023 konkursuna yımgak yasaldı. Konkursumuzun şu kadar derecede popülerleşip gitti. Yıl sayın katnaşa turgan gaileler orta bara. Mine uyuşturan komitetke indi olan soylap aludağın ellenmişik avur buldu. Kazakistan'ın Usk-Kamenogorskiy şehrinde yaşavşı Tatarlar. Tug'ildim endi Qirg'izistonda. Qizilqiya, Volжская область. Шахтерский город. Оренбург өлкәсе Иске Кылшарип авылының яңартылган мәктәбе. Киләсе елга без тагын чиккән артырга тиеш була җәрәкне демография үсеше бар. 45 балага итәргә тиеш безнең. Төмәннең дуслык ансамбленә 35 ел. Бирәк инде халык җырларга тырышабыз, потому что халык бит ул халык җырлары искирмәй, аларда моң сүзләре дә якын. Ут күршебез булган Башкортстан Республикасында Уфа Татар форумы узды. Үз тарихыңны белү нәрсә бирә? Тарихны ничек популярлаштырырга? Сәнгатьне нәрсә милли итә? Кайчан ул милли була? Татар әдәбияты Татарстаннан читтәге милләттәшләргә һәм башка халыкларга кызыклы була аламы? Шушы һәм башка сорауларга җавап табарга тырышты милләттәшләребез. Вакыйганың içендә үз хәбәрчебез Гөлшат Сафина да кайнады. Тулырак аның видео язмасында. Башкортстанның баш каласында үткәннәргә сокланып, киләчәккә өмет белән шигъри астында Уфа Татар форумы уза. Чыгыш ясау өчен Мәскәү һәм Казан шәһәрләреннән галимнәр һәм иҗат әһелләре чакырылган. Бөтендөнья Татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге һәм Бористер суд агентлыгы канатасында узган чара республикада 5 ел дәвамында актив эшчәнлек алып баручы Мәрьям Султанова Акчурина исемендәге дискуссия клубының 5 еллыгына багышланды. Дискуссион клуб тарафыннан Мәрьям Султанова Акчурина исемендәге ел дәвамында дастанны эпик әсәр буларак кына түгел, ә тарихи чынбарлыкны чагылдырган милли горурлык чыганагы буларак бик уңышлы проектларның берсе дип әйтеп була. Без инде 100 клуб оештырсак та, әгәр анда яшьләр юк икән, алдынгы карашлы, көчле яшьләр сезнең чараларга йөрми икән, ул чараларның да, ул оешмаларның да, эшләрнең дә киләчәге юк дигән сүз. Милли темага түгәрәк өстәлләр, панель дискуссиялар спикерларының күбесе яшьләр булуда җыенның бер үзенчәлеге. Татар китабы йорты директоры Галим Айдар Шәйхин һәм IT өлкәсендә актив эшчәнлек алып баручы Райнур Хәсәнов үз чыгышларында яңа эш алымнары һәм үз тәҗрибәләре белән дә бүлештеләр. Татар шәһәре икәнлеген күрсәтүче бер форум, Татар шәһәрендә булуын күрсәтүче форум. Икенчедән, монда шунда Уфаның да, Мәскәү, Казанның да зыялы татарлары җыелган. Нәкъ менә җырга, биюгә генә түгел, азмы-күпме интеллектуаль эшкә дә гашык булган һәм милли тойгыны, милли рухиятны нидер башка чыганаклар белән байтырга теләүчеләр җыелган. 2019 елдан башлап без татар телендә белем бирү платформасын эшли башладык. Һәм аның белән хәзерге көнгә хәтле шөгыльләнәбез. Һәм киләчәктә дәвам бирсә шөгыльләнәчәкбез. Ул платформаның исеме Ачык университет. Универ.татар сылтамасы аша узып, татар телендә төрле фәннәр буенча курслар уза аласыз. Чараны оештыручыларның берсе булган милләттәшебез Айдар Муллануров мондый форматтагы аралашу урыннарына, дискуссияләргә милләттәшләребез мохтаҗ дигән фикердә. Мы обсуждали вопрос образования, например, да, и Райнур сказал, что нужны люди, которые помогли бы его образовательной площадке. Прекрасная площадка, да, где их искать, как если вот не на таких мероприятиях. Форум кысаларында 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башы Уфа һәм Уфа өязе татарлары тарихы турында мәкаләләр җыентыгы презентациясе дә узды. Әлбәттә, китап, без китаплы халык, һәр вакытта да татарлар китап язарга яраталар, укырга да яраталар, һәм әлбәттә менә бу Уфа татарлары турында китап, ул инде бу китапның авторлары галимнәр дә, фәннәр докторлары да. Чарада төрле яшьтәгеләрнең катнашу мөмкинчелеге булса да, залда студентлар күпчелек булуы бик сөендерә, ди Башкортстанның атказанган рәссамы Расих Әхмәтвәлиев. Бу киләчәккә карау иң беренче. Минем аңлавымча, бу оештырган халыкка, кемнәр оештырган, кемнәр моны уйлаган, бу бик акыллы, бик дөрес хәл.
Бик тә яхшы чара, чөнки мондый форматтагы, мондый мәйданчыклар әлегә кадәр булмаган иде, һәм дә инде минемчә менә бу дискуссион мәйданчык, һәм дә инде әлбәттә бу мәйданчыкларны булдыру кирәк. Һәм тагын иң мөһим нәрсә ул минемчә монда яшьләрнең катнашуы. Артур Амиров сүзләренчә, көн дәвамындагы тирән эчтәлекле әңгәмәләр барышында ул үзен күптән борчыган сорауларга җаваплар тапкан. Минем балалар бик аз татарча сөйләшәләр. Татарча сөйләшмиләр инде. Һәм мин инде хәзер улыйм, нәрсә була киләчәктә. Шу темалар миңа бик кызык, файдалы. Актуаль проблемаларга кагылышлы чыгышлар, яңача яңгыраган карашлар, әзерлекле яшь спикерлар, фикерле модераторлар, рефлексиягә сәләтле аудитория, югары дәрәҗәдә оештырылуы белән хәтердә калачак беренче Уфа татар форумы дип язалар социаль шелтәрләрдә. Дәвамлы булсын дип телисе генә кала. Уфадан Гөлшат Сафин, Розил Имамов, Татарлар. Ульяновск өлкәсендә үрнәк татар гаиләсе 2023 конкурсына йомгак ясалды. Оештыручылар белдергәнчә, быел анда өлкә районнарыннан 60-ка якын гаилә катнашкан. Ә финалга чыккан 5 гаиләне төбәкнең татар мәдәният үзәгенә чакырып бүләкләр тапшырдылар. Аларның исемнәре татар мөхтәриятының алтын китабына кертелде. 5-нче тапкыр ел буе дәвам итүче гаилә бәйгесе анда катнашучылар һәм җиңүчеләр хакында Рамис Сафин бәян итәр. Ел азагында өлкәнең һәр яклап үрнәк булган татар гаиләләрен ачыклау Бөтен Россия татар гаиләсе фондының Ульяновск бүлекчәсе һәм Өмет газетасының уртак проекты. Конкурсыбыз шул хәтле дәрәҗәдә популярлашып китте. Ел сайын катнаша торган гаиләләр арта бара. Менә оештырган комитетка инде аларны сайлап алудагын әллә ничек авыр булды. Алар бит һәр гаиләнең үзенчәлекләре бар. Ләкин барыбер инде ярыш булгачан бит җиңүчеләре була. Әлеге ачык конкурс шартлары нигезендә ел дәвамында өлкәнең Өмет газетасы битләрендә шәһәр авылларда яшәүче гаиләләр турында һәр төрле кызыклы язмалар, фоторәсемнәр урнаштырыла. Ә ел азагында жюри әгъзалары алар арасыннан кем әйтмешле иң генә сайлап ала. Редакциягә килгән һәр хатны карыйбыз. Ул котлаумы, язмамы, мәкаләме, рәхмәт сүзләре язылган хатмы, менә шулардан сайлап алып без инде әлеге гаиләләрне бәйгедә катнаштырабыз. Агымдагы елның сентябрь айында Россия президенты указы белән Ульян шәһәреннән Венера Саддиновага герой ана исеме бирелде. Алар ире Надир белән 10 бала тәрбияләп үстерәләр. Әлеге гаилә йөрәк сөре номинациясе җиңүчесе. Балалар безнең тәсе китеп торган тәсе. Каждый лан безнең китеп торган. Менә авырдыр бит инде. Менә 10 бала үстергә торасы 10 кашык шылтыр табакта шылтырый. Ничек? Авыр качан касталаналар, качан авыры яталар грипп белән, ни белән, шундый касталар белән. Булай бер-берсенә булышалар. Да. Ирем булыша. Әни, син дигән кеше эзләп тотып булмас. Ягатып шундый безне җәйсен гел ихлас. Әни, сине катлыйсың килә. Шынлы районы Яңа Тимерчан авылыннан Алсу һәм Илдус Хамзиннар гаиләсе авылда, райондагына түгел өлкәдә дә танылган гаилә. Илдус абы зак еллар алдынгы гигант колхозын җитәкләде. Россиянең атказанган авыл хуҗалык хезмәткәре. Булачак хатыны Чордаклы районы кызы Алсуны институтта укыганда очрата. Институтта укыган вакыт түгел мин авылга да кайталмадым. Авыл кызларын күрә алмадым шуннары. Һәр елдагыча быел да юбилейларны котларга аларның күп санлы балалары, оныклары, туганнары да килде. Бәхетле гаиләдә тордык, үстек, рәхмәт. Канычын без барыбыз да специалистлар с высшим образованием. Сезнең үрнәкле, сезнең гаиләне, үзебезнең гаиләгә дә күчерергә тырышабыз. Балаларга күрсәтеп, өйрәтеп. 55 ел матур гомер юлы узган Фәрида апа һәм Равил абый ишналарның үз гаилә кануны һәм тәртибе бар. Шул хәлләр бер-беребезне яратышып, бер-берегә юл биреп, 55 ел тору ул бик яхшы нәрсә дип уйлыйм. Сагындырган мизгелләр бар, но үкенечләре юк. Шынлы районы Кәше авылы кызы Фәридәнең авылда да егетләре күп була, ләкин Тәтеш районы егете аның йөрәгенә юлны тизрәк таба. Егетләребез бар иде. Бик зак мәктәп елларында ничек әйтергә кирәк инде, дуслашып җөрдек. Менә Равил абыйың килгәч,
үзенә тартты инде ничектер. Быелгы бәйгедә Шөнле районыннан тагын бер гаилә катнаша. Икенчесе Сания апа белән Сәет абый Фәсхетдиновлар гаиләсе. Әлеге яңа гына алтын туйларын билгә бузганнар. Алар икесе дә бер авылда туып үскән, кичке уеннарда җырлап биеп йөргәннәр. Кызлар күп дә. Самый яраткан эзләдем, Сания апаны тапты, Сания апаны тапты. Кой яу белән алдырды ул? Мен сетташ едем dedi. Алакавыз белән ул фирмада эшләде. Даяркада эшләде. Шуннан күз төште, Сания апаны. Йери шулай утыртып йөрдем, үйдә кайтардым инде. Машинада. 50 ел ир хатыны булып торучы Сания апаның яшьләргә дә әйтер сүзе, киңәше бар. Беренә бердән дул бирегә кирәк. Дул бирегә кирәк. Кем нәрсәткәне тыңларга кирәк. Үзең үстергән балаларыңнан рәхмәт сүзләре, җылы теләкләр ишетү һәр ата-ана өчен дә бик рәхәт. Бүгенге мәҗлестә дә андый сүзләр күп әйтелде. Мин әтиәнигә бик зур рәхмәт әйтеп китмәк телим. Алайга да рәхмәт миңа шундый әти белән әни беләнгә. Алар сәткәндә чында бик тырыш кешеләр, безне аерылышка тозаларга чыгарды. Әле сәхнәдән котлаулар, бүләкләр тапшыру тәмамлангач та, гаилә бәйрәме озак дәвам итте. Бала, аныклар, туганнар мул өстәлләр янында аралашып, җырлап биеп, кем әйтмешли, кояш байыганчы күңел ачтылар. Ульянскидан Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Ульяновскида үрнәк татар гаиләсе 2023 конкурсына йомгак ясалды. Конкурсыбызның шул хәтле дәрәҗәдә популярлашып китте. Ел сайын катнаша торган гаиләләр арта бара. Менә оештырган комитетка инде аларны сайлап алу дагы әллә ничек авыр булды. Казакъстанның Усть-Каменогорский шәһәрендә яшәүче татарлар. Булды инде Кыргызстанда. Кызылкия, Ошская область, Шахтерский город. Оренбург өлкәсе Иске Кылшарип авылының яңартылган мәктәбе. Киләсе елга без тагын чиккән артырга тиеш була җәрәкне демография үсеше бар. 45 балага итәргә тиеш. Төмәннең дуслык ансамбленә 35 ел. Бирәк инде халык җырларга тырышабыз, потому что халык бит ул халык җырлары искермәй, аларда моң сүзләре дә якын. Татарлар Казакъстан Республикасының иң күп санлы этносларының берсе. Аларның барысы да милли мәдәнияткә, гырыф-гадәткә, көнкүрешкә игътибарлы. Бүген без сезне Усть-Каменогорский шәһәрендә гомер итүче милләттәшләребез белән таныштырырбыз. Алар үз эшен үстерүдән тыш, үз халкының күркәм традицияларын саклап, җирле татар үзәгенә зур ярдәм күрсәтергә һәм хәйриячелек белән шөгыльләнергә тырышалар. Тулырак киләсе сюжетта. Татарларын Кычыгыш Казакъстан территориясына күпләп күченүе турында беренче мәгълүматлар 18 гасыр уртасына карый. Беренче агымы арасында сәүдәгәрләр, һөнәрчеләр, мәдрәсә хезмәткәрләре булган. Биредә алар мәдрәсәләр, мәчетләр ачканнар, йортлар, беренче күн заводлары, уку йортлары төзегәннәр. Бүген дә шәһәрдә халкыбызның тарихын һәм мәдәни мирасын саклаудан читтә калмаган күп кенә эшмәкәрләр яши. Аларның берсе Вәлиуллиннар гаиләсе. Без тумылдык инде Кыргызстанда. Кызылкия, Ошская область, Шахтерский город. Иләнгәч, 81 елына килдек монда, иптәшем белән бергә. Эшсезлек булганда, алар үз бизнесларын ачарга карар итәләр. Башладык. Хәзер 30-дан артык кеше эшли бездә. Гыйниятулла Абдулла улының хатыны Флюра Әхмәтҗан кызының нәселе Татарстан Республикасы Минзәлә районы Сарсастралы авылыннан килә. Һәм үз тормышында ул иң мөһим кыйммәт булып гаиләне саный. Шуңа күрә алар үз оешмалары коллективында да дуслык һәм үзара ярдәм атмосферасы булдырырга тырышалар. Смотря на эти фотографии, 2010 год. Наши детки уже все уже взрослые, повзрослели, даже кто-то уже женился у нас. На сегодняшний день 34 человека у нас работают. В основном, конечно, у нас мальчишки, так как у нас профессия чисто мужская. 10 человек женщины. Это бухгалтерии, кассиры, технички. Оешманың һәр хезмәткәре үз эшен остасы. Аларның күбесе монда 10 елдан артык эшли. Я работаю с 2009 года здесь уже. Коллектив у нас дружный. Работаем сплоченно. Текучки у нас особо нет. Коллектив сплоченный. Каждый специалист в своем деле. В 2015 году мы ездили на сам завод, были на конвейере на главном, были где КамАЗ-мастер с командой встречались. Халкыбызның яхшы традицияларын саклап, Көнчыгыш Казакъстанда яшәүче милләттәшләребезнең берсе Усть-Каменогорскийда болгар мунчалары төзегән. Многие такие вопросы задают. Почему болгарский баня?
Но дело в том, что самые первые бани на территории Советского Союза и Восточной Европы были у волжских булгар. Волжские булгары это жили на территории современного Татарстана. И вот по раскопкам и по свидетельству арабских путешественника Ибн Фадлана, где он описывает, как он посетил баню. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Валиуллиннар һәм Жанкуловлар гаиләләре тарихи ватаннарыннан ерак булуларына карамастан, халкыбызның мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклауга зур игътибар бирергә һәм җирле татар үзәген үстерүгә үз өлешләрен кертергә тырышалар. Наши предприниматели заинтересованы были, а это уже новое поколение татар, которые свое дело здесь имеют, что-то производят, то есть как бы своим делом, казалось бы, заняты, но тем не менее их интерес к родной культуре не угасает, и они с удовольствием помогают в проведении любых мероприятий каких-то татарских, сами там присутствуют, участвуют. Әдилә Тухбәтова, Баржан Кажаканов, Татарлар, Усть-Каменогорск шәһәре, Казахстан. Күптән түгел төзекләндерелгән иске Кол-Шәрип авылы мәктәбе хәзер берничә күрше авыл балаларын кабул итә. Борынгы татар авылының уку йортында барлык укучылар да татар телен фән буларак үзләштерә. Яңартылган мәктәптә музей экспонатлары да үз урыннарын тапты. Тулырак әйтеп бу хакта Оренбург өлкәсенең Әсәкәй районыннан үз хәбәрчеләребез. Үз шәүләңнән үзең куркып торасың ич. Нинди әкияттән ул, Азамат? Мен батырдан бик куркам. Дөрес, утыр, рәхмәт. Үзләре гел сугышалар. Шыкмар белән Тукмар. Дөрес, рәхмәт. Ул әкиятләрне кем язган? Азамат? Бу әкиятләрне Абдулла Алиш язган. Дөрес. 6 һәм 7 сыйныф укучылары. Түгәрәк булгач, менә алар без бөтен сыйныфларны җыярга тырышабыз. Бала бик әз мәктәптә 40 бала. Менә монда безнең Иске Көл-Шәрип авылыннан һәм Тамян авылыннан балалар утыра. Реалина Илдус кызы татар теле дәресләрен укыткан яшь мөгаллим, туган телне өйрәнү юлларын төрләндергә тырыша. Эмилия, Бисиләр һәм күселәр. Әйе, бисиләр һәм күселәр. Динара, Каз белән акыш. әйе, каз белән акыш. Чулпан, Сыртма сүрдә. Сыр тутма сүрдә. 5 сыйныфтан алып 11 сыйныфка хәтле дәресләр алып барам. Безгә атнасына 3 дәрес керә. 2 дәрес татар теле, 1 дәрес татар әдәбияты. Балалар дәрескә бик яратып йөриләр. Татар әдәбияты белән кызыксыналар. Әкиятләр укыйбыз. Бездә менә укый торган китаплар бик күп. Өйгә алып китәләр, укыйлар. Дәресләре нык ошый. Китап укырга яратам. Түгәрәктә мин яратам әкиятләрне укырга. Идә татар телендә китаплар бармы? Әйе, идә миндә нык күп татар китаплары бар. Яратам әдәбиятны. Мин яратам шигырьләрне. Аларны әйдә укырга яратам. Егездән инде телдә сөйләшәсез. Татарчада. Кемнәр бар егездә? Әти, әни, апаем бар. Түгәрәкләрдә әкиятләрдән үзекләр дә күрсәтәләр. Нәрсәдән куркасың син? Стенада бер көтешкә шәйгәре бар. Кулаклары бик фазлы, куллары селкенеп тора, үзе бик килбәтсез. Эй, юләр. Үзеңнең шәүлеңнән куркасың син? Әсәкәй районында 10 татар авылы бар. Шуларның берничәсеннән балалар яңартылган мәктәпкә килеп укыйлар. Безнең авыллар икешәр исем йөртә, ул Тамян да дип ителә, Иске Мәкмин авылының, шуннан мин дә инде. Яңа авылдан шушым Иске Көл-Шәрип мәктәбенең балалары башлангыч мәктәптә башта укыйлар, ул мәктәп ябылды. Килә Мулла Нур авылыннан икенче әйтелә Нариман дип. Тагын бер Новокөл-Шәрипов дип атала, ул башкорт, яңа башкорт дип ителә инде. Шул авыллардан киләләр. Иске Көл-Шәрип авылы урта мәктәбендә 40 балага 10 укытучы белем бирә. Менә киләсе елга без тагын чик кенә артырга тиеш, вәзирлекне демография үсеше бар. 45 балага итәргә тиеш безнең санау буенча, исәплау буенча, шундыйрак. Үзенең татар булуын Иске Көл-Шәрип халкы һәрвакыт раслый белгән. Мәктәп музее моңа дәлил. Һәрбер иске әйбер ул тарихны чагылдыручы, кешеләрнең тормыш һәм язмыш өлеше. Нәкъ алар тормыштан киткән кызыклы әйберләрне барысын җыярга этәрә дә инде. Безнең музей 6 майда 2005 елда ачылган. Аның җитәкчесе Сулыкманова Наилә Юнусовна. Бер пишмагыбыз татар халык иҗатына багышланган.
Бұл пішмақта біздің Орденоносный колхоз имени Куйбышева, аларның дипломнары, акт передачи земли, бітін дипломнары шушы яқта. Музейда милли ғырып-ғадәтләргә һәм һөнәрчелек дөньясына сәяхәт итеп була. Милли рух һәр әйбердә, һәр эштә сизелә. Бик зур рәхмәтле без китергән экспонатларга. Татар теленә килгәндә үзебезнең мәктәптә барысы да татар телен беләләр. Бер-ике генә бала рус балалар, олар да татарча бик аңлыйлар. Үзара сөйләшкәндә балалар күбрәк русча сөйләшә. Бу инде безнең балалар яслисеннән дә, бакчасыннан да килә торгандыр. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Ринат Абсалямов, татарлар. Алар сәхнәгә чыгу белән зал нурга күмелә. Менә инде 35 ел дуслык ансамбле үзенең тамашачысын чыгышлары белән шатландыра. Заводның үзешчән ансамбле Төмән өлкәсендә иң танылганнардан берсе. Юбилейларын ничек бәйрәм итүләре хакында алдагы сюжетта. Салкын көнгә карамастан татар мәдәнияте үзәге залында гаилә җылысы һәм күңелле мөхит хөкем сүрә. Дуслык ансамбле үзенең 35 еллык юбилеен бәйрәм итә. Күбрәк инде халык җырларын җырларга тырышабыз, потому что халык бит ул халык җырлары искермәй, аларда моң сүзләре дә якын. 35 ел элек моторлар төзү заводында Хаким Мирхәйдәров җитәкчелегендә дуслык ансамбле барлыкка килә. Башта алар оешма концертларында чыгыш ясый башлый, ә бүген дуслык ансамбле Төмән өлкәсенең иң яхшы коллективларының берсе булып санала. Менә основной җыр яраткан кешеләр инде безнең коллективта күп стажистлар, яшьләр уже юк дисәң дә була. Иң уллары инде мин инде күрәсез яшемне әйтеп тормыймын, иң яшебезгә 41 яшь. Алыштыргысыз Әсмәбикә һәм Хаким Мирхәйдәровлар җитәкчелегендә ансамбль әгъзалары үзенең гаиләдә кебек хис итә. Хакимова репетициягә чакырды. Әлдә исемдә менә Щербакова татарский центрда әле ремонт булмаган иде. Беренче репетицияларымда анда абыйлар, апалар белән беренче мәртәбә очраштык. Ошимында обстановка, безнең бер-беребездән взаимоотношениялар бик ошый. Хаким белән Асмабик апа бик кешене күтәреп алалар. Ансамбль үз тамашачысын инде күптән тапкан. Тамашачыларның күбесе хәзер ансамбльнең солистлары, ә кемдер аны күп еллар дәвамында күзәтеп кенә тора. Мы познакомились с ансамблем. Без дуслык ансамбле белән 2019 елда таныштык. Бик очраклы килеп чыкты. Без алар белән бергә шифаханәсендә ял иттек. Анда кичләрен бездә утырышлар бар иде. Һәм миңа нәрсә ошады? Алар анда да утыра алмады, чыгыш ясады. Тәҗрибәләренә карамастан ансамбль солистлары сәхнәгә чыкканда тәүге тапкыр чыгыш ясаган кебек, дулкынлану хисен туя. Яраткан тамашачыны, аның елмаюын күрү һәм алкышларын ишетү алар өчен зур шатлык. Ә без ансамбльгә уңышлар теләп, киләсе юбилейларын түземсезлек белән көтеп калабыз. Диана Бикмуллина, Рөстәм Салдыкиев, татарлар, Төмән өлкәсе. Татарлар игътибар үзәгендә сәяхәтләрен дәвам итә һәм милләттәшләребезнең яшәешен сезгә җиткереп бара, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Кабат очрашуларга кадәр сау булыгыз.